MTV. Сәлем дуслар. Жәй тамамлануга санаулы гына көннәр калып бара. Мәктәп укучыларының ел буе зарыгып көтеп алынган каникуллары да артта кала. Тик укучыларның артык моңсуланып торырга вакытлары да юктыр. 1 сентябрьгә кирәк яракларны кайгыртып, яңа форма, күлмәк туфлиен, рюкзагын хәстәрләр вакыт бит. Музыкаль каймак хит парадында урын алган җырчыларның мәктәптә укыган вакытларында 1 сентябрьгә әзерлекләре ничегрәк үткән икән? Ә менә 1 сыйныфка барган чакларын хәтерли микән алар? Сезгә алдан ук әйтимме? Искә алырлык кызыклы хәлләре байтак җырчыларның миңа үзләре сөйләде. Димәк, бу атнаның иң яхшы клиплар рейтингында урын алган җырчыларны барлый. Хәзер аларның хатирәләрен сезгә мин Гүзәл Зиядинова җиткерермен. Киттек. Хит парадның 15-нче баскычында безне Айлин каршы ала. 1 сентябрьгә әни белән иң яхшы сыйфатлы күлмәк, уңайлы портфель, матур туфлиләр сайлап йөридек. Аннан һәр яңа уку елы минем өчен якыннарымның матур теләк киңәшләре, үгет нәсихәтләреннән башлана иде ди җырчы кыз. Мен синең язмышыңда мағжизалы бір мезгілме, искән жилме, үскән гөлме, мәхәббәтең мин түгелме, ашыгасың янарыма, атылган ак йылдыз төсле, тартылуың шундый көчле, әйтерсең
1 сентябрьгәме? Барайдым инде, кирәк булгач. Мәҗбүр иде бит ул, дип җавап бирде хит-парадның чираттагы урын иясе Илдар Әхмәтов. Әмма бер генә тапкыр да җырчы 1 сентябрьгә чәчәк тотып бармаган. Чәчәк тотырга уялайдым мин, ди ул. Илдар өчен чәчәкләр бәйләмен әнисе күтәреп барган икән. Ә менә быел Әхмәтовлар гаиләсе улларын 1 сентябрьгә яңа туган сеңлесе белән узата барачаклар. Әйе, Әхмәтовлар гаиләсе өчен сөенә алабыз. Хәзер аларның кызлары да бар. Тагын бер сөенечле хәбәр әйтимме? Бу атнада хит-парадта Илдар 14нче урынга лаек булды. Карыйбыз. Hayırlı kişiler esenler misiniz parçamızda? Жылы яңгыр явыбызды, havada şeşek ise, bilsen iyiydi süygen yarını, kimde süyü ehlisi. Yağmur tamşıları yağan, gözlerin bir gerek kurken, mehabetinin ışıkları, yağmurlar yumasın iken, tamşılarına eğlenem de, nazlıyım eli yüzünün mehabetten zor nerse yok, aşkındır garı kunelini tamşılarına eğlenem de, nazlıyım eli yüzünün mehabetten zor nerse yok, aşkındır garı kunelini. Salavat kuperi gibi gülmeğinin tüsleri, bilsen iyiydi süygen yarını, süyüven hem hisleri. Yağmur tamşıları tama, tenlerin bir gerek kurken, mehabetimin ışıkları, yağmurlar yumasın iken, tamşılarına eğlenem de, nazlıyım eli yüzünün mehabetten zor nerse yok, aşkındır kanı kunelini tamşılarına eğlenem de, nazlıyım eli yüzünün mehabetten zor nerse yok, aşkındır kanı kunelini. Bulutı karşıkı bulgan, dağın kilgeni yavarga, bir yaratkaşka batı kaba, karşık süygeni yarılarga, kamşılarday eğlenemde, nazlıyım eli yüzünün mehabetten zor nerse yok, aşkındır kanı kunelini tamşılarga eğlenemde, nazlıyım eli yüzünün mehabetten zor nerse yok, aşkındır kanı kunelini tamşılarga eğlenemde, mehabetten zor nerse yok, mehabetten zor nerse yok, aşkındır kanı kunelini. Мәктәптә уку дәверендә иң истә кала торганы шул 1 сентябрь иде инде минем өчен. Ник дигәндә, яңа уку елына дип яңа форма, күлмәкләр, туфли, сумка алына иде. 1 сентябрьне дә яңа матур киемнәр аласы булганга гына бик көтеп ала идем дип көлеп искә ала Айгөл Рәхимова. Ә тагын ул 1 укытучысында хәтерли, Ольга Петровна исемле ул. Гөл шигырьләр ятларга куша торган булган. Ә Айгөл һәр вакыт сәбәп табып әзерлексез килгән. Әмма мәктәптә өйрәнмәгән шигырьләрен ул хәзер җыр текстларын ятлап компенсациялый. Менә шулай. Алдагы минутларда ул хатын-кыз бәхете турында җырлар. 13нче урын.
Xayrli kech qolsin. Nazlarım qaldı əyilib, damırlarıma tulub, yaşnəməgən yaşın sıman, yağmağan yanğır bulub, isməgən nazlı jilləri, atmağan şişkə bulub, qıyılırmı biriləri, şəşək atmışa sulub, İki dünya kişisi var, ayırma rahatından, mehrum etmesin bu dünya, kadın kız baxtindən. İki dünya kişisi var, ayırma rahatından, mehrum etmesin bu dünya, kadın kız baxtindən. Şırlama eli jüriti, müzeklerini üzmegeş, buyladık köngül deryasın, kılıç salıp yüzmegeş, yaratan dime yüreknin, soğukunda ol sizmegeş, nişi güzülmesin ümit, sınavlarga düzmegeş. 1 sentябрьдә мәктәпне сагынып бара иде. Укуны түгел, дусларымны күрәсем килә иде дип тәмләп сүзен башлады музыкаль коймакның чираттагы баскычында урын алган Айдар Тимербаев. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим, әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне, бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Bir күрештек бары, ләкин истә калды, күз алдымнан китми карашың. Эх, нигә без нигә уйламаган бердә, йөрәкләрнең ярсы яннасын. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Хит парадның чираттагы баскычында урын алган Алиня Даутованың да 1 сентябрь 1 укытучысы турында искә алып сөйләрлек хатирәләре бик күп. Шуларның берсе, бер вакыт Венера Шамилевна шул кадәр тырышып дәрес аңлата икән. Алиня укытучыны тыңламыйча үз кулларына сокланып утыра. Венера Шамилевна кисәтү ясый, тик кыз бала үз эше белән мәшгуль була. Шунда укытучы Алиня янына килеп, шалт линейкасы белән укучының кулларына линейка шарт 2-гә ярыла. Бу хәлдән соң укытучы сөйләвен йотлыгып тыңлый идем дип көлә Алиня. Аның җыры бу атнада 11-нче урынга лаек булды. Карыйбыз. Киттең мине күрмигәнә, әллә йөри читкә баралдым. Сагынуга түзеп кара диеп, әйтәсеңдер кебек таялдым. Дәшми юздың бәлки йөрәгемне,
Дуслар, менә хәзер сезнең каршыгызда мәктәптә яхшы билгеләргә генә укыган, дәресләрендә һәр вакыт хәзерләп торган җырчы чыгыш ясаячак. Мәктәпне бик ярата идем. Шул кадәр яратып укыдым. Дөрес, кай вакыт артык яратудан туйган чакларым да була иде. Әмма барыбер укыдым ди Ландыш Нигъмәтҗанова. Бу атнада ул хит парадның беренче улыгын ваклый. Каршы алыгыз. Ландыш Нигъмәтҗанованы алкышлап узатып калыйк та хит парад сәхнәсенә Арсен Камакаевны чакырыйк. 1 сентябрь аның да хәтерендә август буе дәфтәр, ручка җыеп, әле тегендә, әле монда форма киеп карап йөрү белән истә калган. Sağınam seni canım, uyuman çıklısın minim. Seni bigrek nek yarattım, matur jimişim mehabetim. Seni kurası kile, sen bilana kirek, gönlüm canım seni özlü. Biz birge bulganda bәхетле iki yürek, senden başka yaşayamam. Aranı мәхәббәтсini Ерактан кайтасы килә. Birge bulu üze bәхет, yürek türünde singine. Seni kurası kile, sen minana kirek, gönlüm canım seni özlü. 1 сентябрьгә ничегрәк әзерләнә идең дигән сорауга Миндияр Шәймарданов әзерләнү процессын тәгаен хәтерләмим дип җавап бирде. Әмма 1 сентябрьдә 10нчы сыйныфка авыл мәктәбенә кергән. Аны Саба район үзәгенең кадет мәктәбендә тамамлап, бар классташларын да шаккаттырган. Башыма берәр уй керсә, аны эшләми торып тынычлана алмыйм ди ул. Менә шундый максатчан, һәр вакыт үз дигәненә ирешә торган җырчыбыз бу атнада рейтингның 8нче урынын алды. Аңла инде, жаным мине аңла, шикләремнән
yürük arala İki yaklap bulgan şanıştan Şikle uylar üze tarala Kıyaş nuran şeye buşlarma Bulutlarga yazdım isimenginin Bik biyekке küteresim kilip Yürektege bulgan isimni Yazılarımni zinhar küzler itme Küngel kügen tuman sarmasın Bäxitlerge yollar üzülmesin Yarıtı yolda ümit kalmasın Kıyaş nuran şeye buşlarma Bulutlarga yazdım isimengini Bik biyekке küteresim kilip Yürektege bulgan isimni Hürmetli tomoshachilar, siz muzikal koymak hit paradын qaraysiz. Biz 7-chi o'ringa jetdik. Birida bizni Hamid Karimov qarshi ola. Birinchi sinfga o'qirga kiruvinde birinchi o'qituvchisida hatto o'zini maktab formasida izlab yurularin xatirli ekan u. Tik eng esda qolgani Hamid o'zi tilagan qiz bilan bir part ortına o'tira olmagan. Bo'ying uzun deb ona eng ortqi partiga atigi motor qizni birinchisini o'tirganlar. Ko'pmi yil o'tdi, bu xatira hech unutilmaydi jirchi. Men biroz obtirashda qoldim hali. Hamidning adashtiq bo'g'ay deb jirlovi bilan birinchi sinf xatirasi bayda tugildir bit. Qarayg hali. Cevap birisi yok bir kayda İşitilmi kayda avazlarda Mayak bul seni yoğalganlarga Aşkın elinin kıyasını dünyaya Hey adashtık buğay Yoğaldık buğay Tılmanlı yolda Yazmasın Xuday Yolg'iz qo'lga Umr yo'lunda Hey adashdik buğay Yo'g'aldik buğay Tumanli yo'lda Hey yazmasın Xuday Yolg'iz qo'lga Umr yo'lunda Hey adashdik buğay Hey yo'g'aldik O'qituvchi oilasidan bo'lgangadir endi 1-sentyabr zo'r bayram edi bizning uchun deb xatiralarga berildi. Bu atnada muzikal qoymoqning shiratdagi o'rnini olgan Laysan Vetrova. 3-sinfga kirar oldindan ati menga qalin o'kshali qizil etik olib qaytgan edi. Oy ketdim endi 1-sentyabrda salqin bo'lsin-da maktabga shul o'kshali etigimni kiyib shoq-shoq borarman deb. Bo'lmadi deb yilmayib siladi u bizga. Opalardan qolgan ko'lmak, ol yopqichlar, tuflilarni oldan razmerlari to'g'ri kela turganlarini soylab, azirlab qo'yaydim dijirchiboz. Hozirlaysan o'zi da bolalarin maktabga azirlaw bilan mashg'ul. Biz klip qarovga ko'shik. Kutam sizni bolalarim. 6-bosqich. Quvonishim baxtimdi ko'zlarimning qoralari
тәгәрәп китте йомғағын. Күрдегезме, балаларым, язға кірген алмағашта, ақ шешкедей дөньялары, йыллар қыйып жилге шешті. Сиздігізме, балаларым, шешкелері, жимішлері, тамырларым, балаларым, бәхет сұра сіздің үшін, юллым хайыр дұғаларым. Күзлер сүйген алмағашта, болландылар алмаларым, дүния емін бүлек еттім. Тойдығызмы, балаларым, ғымырның да күзлері бар, бушап қалыр ұяларым. Ғымыр яфрак үзілгенші, күтем сізні, балаларым. Шешкелерім, жимішлерім, тамырларым, балаларым. Қаршы алығыз, хит парадының бірінші бишлігін bu атнада Эльмира Калимуллина ашып жібәрі. Оның 1 сентябрь истәліклері бек қызықлы. 8-ші сыйныфқа қадар ол барша қызлар кебек мәктәп формасынан қолына шешеклер тұтып, шешлеріне бантиклар тағып барған. Әміне 8-ші сыйныфта ол юридик лицейға оқырға кірген екен. Анда енді яңа оқу елі ғымымен башқаша башлана. Көз алдына кетірігіз. Полиция формасы киген қызлар егітлер, қолларында ақ перчаткалар, парад формалары аксельбантлар білән бизәлген. Һәм барысы да тізілішіп марш білән өте. Менә алар арасында безнең Эльмирабыз да булган. Ә бүген без аны рейтингның 5-нче урынын алайык булу белән котлыйбыз. Бер сине табасы юлларда, язмашым мен кабасына да, санмадым бары тик ялварып, күкләрдән мин сине сорадым. Тик сине эзләдем, тик сине, күзләрем булды гел юлларда. Син күкләр җибәргән бәхетем, мәңге каянымда югалма. Тик сине күзләдем таңнарда, эзләдем табуга юрада. Таңыбыз, җаныбыз бер бөтен, мин сине Ходайдан сорадым. Чираттагы җырчыбызның 1-нче сыйныфка укырга керүе ак алъяпкычының кызыл төскә буялуы белән истә калган. 1 сентябрьгә әни бакчадан чәчәкләр җыеп керде дә, аларны матур кызыл кәгазьгә төреп суга утыртты. Ә мин киенү белән шул чәчәкне судан алдым. Әтеге кәгазь төсе суга чыгып, минем алъяпкычыма акты. Вә тәрләде әни ди 4-нче урын иясе Алсу Фазлыева. Тик хәзер искә алуы шул кадәр рәхәт ди җырчы. Ә без сезнең белән, хөрмәтле тамашачылар, хәзер рәхәтләнеп Алсуның клибын караячакбыз. Бу арада күңелләрем рәхәтләнеп
Кышларга кайттым мин әтиемнең өенә. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. Сары бик матур төсләре, әтиәне хисләре, яшел төсле бизәкләре, тынычлык теләүләре. Әтиемнең капкалары гел шулай ачык торсын. Әле тагы узак еллар күршергә насыйп булсын. 1 сентябрьдә 1 сыйныфка баруымны әле дә хәтерлим. Класска кергәч, 7 кыз да бер малай укыйсыз дигәч, акырып елавым әле дә исемдә ди. Иң яхшы клиплар рейтингының 3нче урынын яулаган Рафис Калимуллин. Дөрес, 2нче елга аңа иптәшкә тагын бер малай килгән, тик әллә шул 1 сыйныфтан соң күңелендә курку хисе калган, әмма 1 сентябрьне бик дулкынланып көтеп ала идем, ди Рафис. Төне буе борчылып ятып, 2нче көнне иртән хәтта йоклап калып, сыңа калганы да бар икән аның. Ярый, без дә сыңа калмыйча клипны вакытында куйыйк әле. Yazmını, sensiz tağın arı tağmını, Yanaşımda seni bulmazsan köngül tolu zarımını. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim, Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da seni minim. Tağlarımı da sen minim, yazlarımı da seni minim, Məhəbbətim illərini də, nazlarımı da seni minim. Иртәләре дә таң кышы, мине күкләргә күтәргән өчен сөюм икән шушы. Таңларымы да син минем, язларымы да сине минем, Мəhəбbətim illərini də, nazlarымы да сине минем. Таңларымы да син минем, язларымы да сине минем, Мəhəbbətim illərini də, nazlarımı da sине минем. Эстрадыбызның яшь, башкаларны кабатламыйча сәхнәдә үз стилен булдыра алган Рамил Айметдиновны 1нче урыннан нибары бер баскыч кына аерып тора. 1 сентябрьне дә аңа ничек әзерләнүемне дә хәтерләмәсәм дә, үземнең 1нче укытучы Нина Александровнаны бер дә онытмыйм дип сүзен башлады ул. Рамил һәр вакыт төрле чараларда җырлап чыгыш ясаганга, укытучысы аны яклап кына торган. Аңа математика нигә инде? Ул бит булачак артист дип мактый ул мине ди җырчы егетебез. Я, артист, алдагы берничә минутка сәхнә синеке, рәхим ит. Йолдыздай ялтыраган күк йөзеңдә, җыр яздым синең назлы исемеңә. Мәңгегә бергә булу хыялымда, сүрәтең һәр вакытта күз алдымда.
Кайда жан гөлем, якты күз нурым, сөйкемле жаным, минем язмышым. Кайда жан гөлем, якты күз нурым, сөйкемле жаным, минем язмышым. Худайым инде безне айырмасын, мәхәббәт бар икәнен онытмасын. Мәңгегә күңлебездә җыр яшәсен, бер кайчан сөю хисләре сүнмәсен. Кайда жан гөлем, якты күз нурым, сөйкемле жаным, минем язмышым. Кайда жан гөлем, якты күз нурым, сөйкемле жаным, минем язмышым. Акрынлап атлый торгач, рейтингның иң югары ноктасына да менеп җиттек. Беренче урын. Бу атнада лидерлыкка 2 җырчы иреште. Дөрестәге, эстрадабызның җырлы гаиләсе Илназ Бах һәм Гүзәл Идрисова. 1 сентябрьне онытып булмый инде. Зур бәйрәм төсле иде бит ул дип сүзен башлады Илназ үзе. Дөрес, аның үзен дә мәктәп укытучылары оныта алмас ахры. Гел шукланып йөрүе, дәрес әзерләүгә артык исе китмәве, тәрәзә ватканы өчен җәза итеп икенче сменага да калдырган булганнар аны. Ә менә Гүзәлне 1 сентябрь линейкасында олы сыйныф укучысының җилкәсенә утыртып кыңгырау чыңлатканын фотога да төшереп, хәтта газетага да урнаштырганнар. Узак еллар буе сакланды ул җитди җырчыбыз. Ә хәзер җырлы гаилә 1 сентябрьгә инде улларын әзерли. Илназ белән Гүзәлне хит парадының дәрәҗәле алтыны белән котлыйбыз да сәхнәбезгә үзләрен чакырабыз. Yazda şeşekке kumile olmamış bakşaları, Kızarıp da ağlanıp da bilgiri olmaları. parılmadı parılmadı yaşıyalı seyirip, mehabet bakşalarında siyuruzga dürünüp. Parılmadı parılmadı yaşıyalı seyirip, mehabet bakşalarında siyuruzga dürünüp. Almalarının şeşkelerin salkın kırrav almasın. Berkisken olma yolganmı bu emirge yazmasın. Parılmadı parılmadı yaşayalı seyirip, mehabet bakşalarında siyuruzga dürünüp. Parılmadı parılmadı yaşayalı seyirip, mehabet bakşalarında siyuruzga dürünüp. Кадерле тамашачылар, бу атнада иң популяр клиплар рейтингында менә шундый җырлар урын алды. Аларны сезнең белән мин, Гүзәл Зияддинова, барлап чыктым. Мәктәпкә барырга әзерләнүче барлык укучыларга да укуларында зур уңышлар, әти-әниләргә ныклы түземлек теләп калабыз да, яңа очрашуларга кадәр азга гына саубуллашып торабыз. Сагынып торыгыз.